Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, ассалату вассаламу аля расулилләһи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ субхана ва тәгаләгә гыйбадәт кылу иң беренчел Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү дигәнне аңлата. Кол буларак анарга ялвару, шушы кол буларак анарга ялварганын күрсәтү, ул Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә дога дип билгели. Ягъни мөрәҗәгать итү, мөнәҗәт кылу, ялвару. Гафир сүрәсендә Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә мөрәҗәгать итеп, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва кала раббукум Удуни астаҗиб лакум, иннәлләзина ястакбируна ан гыйбадати саядхулуна җәһәннәмә дахирин ди. Ягъни миңа дога кылыгыз. Нинди генә эшләрегездә булса да дога кылыгыз. Мин һәрбер догагызга җавап бирәм, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кем дә кем шушы гыйбадәтемнән баш тартты исә, аны җәһәннәмгә йөзтүбән ыргытачакмын, ди. Ягъни доганы Аллаһ Тәгалә гыйбадәт иттереп билгели. Күп кенә вакытта Аллаһ Субхану Тәгаләгә мөрәҗәгать итүне без бер инкар иткән рәвештә түгелдер, бәлки дә, әмма гафләтебез белән, салкын борын белән, төбеннән уйламыйча бер читкә куябыз. Аллаһы Тәгалә әйтә, һәрвакытта да дога кылыгыз. Күрмәдегезмени элеккеге кавымнарның миңа дога кылып, мин аларга нинди бәрәкәт иңдергәнне? Шулай ук инде кайбер пәйгамбәрләрне газаплаганга күрә, ул кавымны шушы пәйгамбәрләрнең догалары белән харап иткәнне күрмәдегезме ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу безгә шулай ук мөрәҗәгать итә, хәтта нинди генә хәлгә төшсәгез дә, нинди генә рәвештә булсагыз да дога кылыгыз. Хәтта инде аяк киемегезнең шушы бәйләвече, шнуры өзелсә дә, Раббым, шушы шнурны, шушы бәйләвечне төзәтергә, ялгап куерга насыйп ит дип башта дога кыл, аннан соң бәйләп куй ди. Ни өчен? Бәлки бәйләргә дип иелерсең дә, билең тотар, бәлки башка төрле нәрсә булыр, бәлки давлениең күтәрелеп, шунда берәр хәл булыр, Алла сакласын. Чөнки һәр вакытта да сорыйбыз. Ашаган вакытта да бисмиллаһир рахманир рахим дип дога кылабыз. Ашап бетергәчтен дә әлхәмдүлиллаһилләзи ат'амана ва сакана ва җәгаләнә муслимин дип дога кылабыз. Тукландырган, сугарган, ягъни шушы эчемлекләре белән сугарган һәм безне мөселманнан, мөселманнардан кылган Аллаһ Тәгаләгә хәмдү сәна дип дога кылабыз. Дога гыйбадәтнең үзәге. Догасыз булмый, чөнки һәр вакытта дога кылабыз. Ләкин дога кылган вакытта да нәрсә ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу шундый сүзләре бар, башта шушы догаң кабул булсын өчен тиешле шартларын үтәргә кирәк ди. Тиешле шартлары нәрсә? Иң беренче, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, ихластан дога кылуың. Аллаһ Тәгалә кушкан фарызларны үтәвең. Үтәми торган булсаң, шушы фарызларны үтәргә насыйп ит дип Аллаһ Тәгаләгә дога кылуың. Шулай ук инде аннан соң пак, хәләл булган ризык белән ризыклану һәм киемнәр һәм торыш, йөреш-торышларың, яшәешләрең бөтенесе дә хәләлдән булырга тиешлекне белгертә. Дога чөнки макбул булсын өчен, кабул ителә торган булсын өчен Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә шушындый бер шартлар белән билгели. Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә кушканнан баш тартасың да, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә башлыйсың да, мөрәҗәгать итмәкче буласың да, ялвара башлыйсың да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткән сүзендәгечә, берәү ди, ялан, ягъни япан бер кырга, кешеләрдән ерак җирдә, бер яшертен шушы җиргә утырып, кулларын күтәреп, күзләреннән яшьләр чыгарып, Я Раббым, Я Раббым, Я Раббым дип сорый башлый. Шул вакытта моның догасы кабул ителерме ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә. Ни өчен? Йөргән юллары харам, ашаган ризыгы харам, киемнәре харам, фикерендә харам, Аллаһ Тәгаләнең фарызларына салкын карый, моның догасы кабул ителерме ди. Шуңа күрә дога макбул булыр өчен тиешле шартлары бар. Тагын бер шартларыннан син шушы догаң кабул ителсен өчен Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә вабтагул василата вал фазилата ди. Ягъни хәерле фазиләтле булган юллар эзлә догаң кабул ителсен өчен. Аллаһ Тәгалә сине якынайтсын өчен син юллар эзлә. Василә дигән сүз, ягъни бер ниндидер бер Син шатландырып, синең араңа, Аллаһ Тәгалә белән синең араңда бер арадашчы булган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кебек, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән Аллаһ Тәгалә арасында Җәбраил галәйһиссәлам булган кебек, синең бер изгелегең булырга тиеш. Әл-василәтү вәл-фадиләтү дигән төшенчә хәерле бер юлларын эзләгез ди. Мәсәлән, э, заманасында берәүнең баласы авырып китә дә, бер олы галимгә килә, әй ди, фәлән бер әүлия дәрәҗәсендәге галим була, әй фәлән, кызым авырып китте, миңа бер дога кылсаң икән, догаң синең макбул, шушы өшкерүләрең дә, синең нәфәсләрең дә шул кадәре файдалы, шул кадәре төзәтә кешеләрне. Ярдәм ит, итсәңче ди. Шул вакытта бар ди башта бер Аллаһ Тәгаләгә карата синең өчен шатланып бер дога кылган кешене тап ди. Ничек мин аны табыйм? Минем өчен шатланып, миңа бер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен сораучы кешене ди. Бар әнә тегендә бер хәерче бар. Шуңа берникадәр садака бир. Аның күңеле тулып сиңа Дога кылсын, ди Аллаһы Тәгаләгә ялварып, шушы кешене, я Раббым, хәерле рәхмәтләрең белән, рәхим-шәфкатьләрең белән үзеңнең якыннарыңнан кыл дип, шулай шатланып бер дога кылсын, ди, ягъни шатландырырга кирәк, ди берәр кешене. Синдә булган ризыкны, син ул ризыкны күтәрүче генә. Син ул ризыкны ташучы гына. Ул ризык, мал сиңа бер вакыт кача бирелгән генә. Син аны күтәреп кенә барасың, синеке түгел ул. Шуңа күрә син аннан өзеп, бер хәерчегә, бер мохтаҗга, бер ашарлык кына булса да, берникадәр мал бирдең исә яки бер кисәк икмәк бирдең исә, аның күңеле шатланыр да, әй, Аллаһымма, шушы кеше мине ничек хөрмәт иткән кебек, аны да хөрмәт ит. Аллаһымма, разый бул шушы кешедән дип әйтсәң, синең шушында килерсең ди. Шуннан соң бераздан соң килә дә бу галим, бу әүлия шушы баласын өшкереп, баласына догалар укып, баласы терелеп чыгып китә. Ни өчен ди? Күрдең? Аның терелүе, шушында ук терелүе Аллаһ Субхану тәгалә теге кешенең догасын кабул итте синең өчен. Сахабәләр заманасында кара-каршы утырып, Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисен ишеткәннән соң. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу хәдисе бер-берегезгә дога кылыгыз. Бер-берегез еракта булганда да, якында булганда да дога кылыгыз дигәч, сәхабәләр бер-берсенә кара-каршы утырып, әйдә син минем өчен дога кыл, мин синең өчен дога кылам дип, шушылай бер-берләренә дога кыла торган булалар. Бер-беребезгә догалар кылып. Аллаһ Тәгаләдән, әй Раббым, шушы бәндәңне югары мәкамнарга чыгар, разый бул шуннан. Бөтен рәхим шәфкатеңне, мәрхәмәтеңне шуңа юнәлдер, я Раббым. Дөнья вә ахирәте хәерле булсын дип, шулай сорарга тиешле. Бу дөньядагы кешеләр өчен генә түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу әнә безгә әйткән сүзләрендә, хәдисләрендә каберләрне зиярат итегез. Шунда баргач дога кылыгыз. Һич югында өч кул Алла, ягъни Ихлас сүрәсе һәм бер Әлхәм укып дога кылыгыз. Иң хәерлесе, һәр нәрсәнең калебе булган кебек, Коръәннең дә калебе бар. Ул калебе Ясин сүрәсе, иң хәерлесе шул Ясин сүрәсен укысагыз каберстанга барып һәм әҗер савапларын бөтенесенә дә юнәлтсәгез, Раббым, шуларның рухларына җиткер дип сорасагыз, аларда шушында яткан һәрберсенә дә Аллаһ Субхана Тәгалә җиткерер ди. Ягъни без бер туктаусыз Аллаһ Тәгаләгә догада булырга тиешбез. Һәр эшебездә. Раббым адаштырма. Раббым исламда булдыр. Раббым иманнан аерма. Раббым ризыкларыбызны киң кыл. Раббым тәннәребезне сәламәтлектән аерма. Раббым гаиләләребезне бәхет, мәхәббәттән аерма. Раббым ил көннәребезне тынычлыктан аерма. Раббым бу дөньяда да, киләсе дөньяда да барлык нигъмәт хәсәнәтләреңне биреп дип бир, я Раббым дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең иң еш укыган догаларыннан, яратып укыган бер догаларыннан без дә шуны һәрдаим кылабыз. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина газабаннар. Аллаһу акбар.